Selam dostlar. Nişik halleriniz? Bizim barısı da yaxşı. Bugün bizim үйге bir почтальон келді. Әлфия isimli. Bizге şunday коробка, посылка алып келіп тұрды. Қазір біз аны біргелеп ашып қараймыз, çünkü мен аның ішінде нәрсе екенін білмеймін. Почтальон Әлфия меңа сүрөтүп кенә әйтте. Бу бүләк безгә фанатлардан дип, шуңа күрә мен инде дулкынланып шушы бүләкне ашасым килә сезнең каршыгызда. Ой-ой. İki тәпи төшкән. Ой, рәхмәт инде шын күңелдән. Укыйм әле монда менә бик матур сүзләр дә язылган, безгә әйдер инде монысы. Ильдар Равилович, Гүзәл Аскаровна дигәннәр. Счастье приходит со временем, благополучие с целеустремленностью, продолжение с детьми. Дрыз. Пускай в вашей жизни будет все из перечисленного, а также трепетные сердца ваших дочерей Эллари и Камилы и теплые взгляды новорожденного Самира, поддержка ваших родителей и поклонников. Ну, он любви вам вечной, солнца яркого, неба безоблачного, здоровья отличного, удачи безмерной. Иң мөһиме ваш фан-клуб дигәннәр. Һәм кемнән килгәнне менә хәзер монда язылгандыр, инде укып китәм. Һәм рәхмәт сүзләребезне дә шулай ук аларга белдерәбез. Элина Аслямова Караидилдән, Ринат Шаяхметов Уфа, Гүзәл Юнусова Альметьевск, Алина Хасанова Стерлибашева, Рамиля Минимухаметова Агрыз, Айдар Газизуллина Альметьевск. Ай, барысы да берләшкәннәр бит, Эльвира Кашфуллина Уфадан, Илюза Хакимова Стерлибашева, Айгуль Гафаранова Казан, Юлия Яваева Пенза, Алия Ямашева Челябинскидан башлап, һәм Дилара Зайдуллина Альметьевск. Ну, бу безнең инде мәңгелек фан-клубтагы дусларыбыз, һәм инде шын күңелдән менә мең рәхмәтләребезне әйтәсем килә. Илдар белән икебездән әлбәттә. Менә куйым әле монда. Күренеп торсын. Нинди матур башмаклар төшкән. Ә менә монда ничек куялар микән моны? Хәзер бергәләп куйып карыйк. Шешкәдер инде бу. Бер күлмәкләргә минем бик килешер бу. Берсе тырышып ясаган инде моны. Әйдәгез. Кишәм. Вәгъдә бирәм, берәр күлмәк белән мин бу әйберне сәхнәгә киеп чыгачакмын, Алла берсә. Бик матур. Кул белән эшләнгән эш. Күренеп тора. Аха, монда әйбер күп, монсы сер булып калсын сезгә барысы да. Инде азактан нәрсә әйтәсем килә. Менә ничек кенә булса да, һәрбер әйбер күңел белән эшләнсә, ул менә шуннан да зуррак, шуннан да кадерлерәк әйбер булмый. Мин уйлыйм, менә безнең фанатларыбыз, дусларыбыз шын күңелдән җибәргән менә шушы бүләкләрне без кабул итәбез. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Инде без әлбәттә сездән мондый бүләкләр көтмибез. Шуңа карамастан, бу инде безне зурлау, безгә карата зур игътибар дип аңлата. Шуңа күрә барыгызга да зур рәхмәт. Сез инде уйламагыз, без теге бер ел хәзер сезнең белән булмыйбыз, юкка чыгабыз дип. Ул дөрес түгел. Без һәр вакыт эштә. Беренчедән, һәм инде әлбәттә без Илдар белән сезнең өчен бик күп мөгъҗизалар әзерлибез. Икенче сезонга бик күп яңалыклар әзерлибез. Һәм шуңа күрә мин уйлыйм, икенче киләсе сезоныбыз безнең тагы да кызыклырак, һәм тагы да яхшырак булачак. Шуңа күрә мин инде барыгызга да зур сәламнәр җибәрәм. Иң беренче безнең ике кызыбыздан һәм әлбәттә яңа туган кичкенә Самирдан сезгә зур рәхмәтләр һәм зур сәламнәр җибәрәм. Шулай ук Илдар Равиловичтан зур сәлам сезгә барыгызга да һәм әлбәттә миннән.